Тапшыруыбыз үзенчәлекле һәм кызыклы кунакларга бик бай һәм шуларның чираттагысын сезгә тәкъдим итәбез. Безнең кунагыбыз Казан бию ансамбльнең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Чулпан Закирова. Хәерле көн исәмсез. Сәнсез. Чулпан, сезне һәрвакыт социаль челтәрләрдә дә күреп торабыз. Бер вакытта ял итмәгән кебек, һәрвакыт хәрәкәттә, һәрвакыт нәрсә беләндер янып йөрисез, эшлисез. Менә яңа сезонга да аяк бастык. Нинди планнар белән янасыз? Планнар һәрвакыт зурдан, әлбәттә. Хәзер бит инде мин Казан бию ансамбльнең читкәрәк чыктым. Хәзер бит инде Казан шәһәр филармониясе минем карамакта. Шуңа шулай иттереп, безнең программаларны үстерү өстендә мөмкинчелек күбәйде. Чөнки оркестрыбыз бар, җырчыларыбыз бар. Инде 1-2 елдан бирле без әзгенә шундый музыкаль спектакль форматына аяк салдык. Күчтек дип әйтмәс идем инде. Карап карыйбыз. Бер артистыгыз әйтте, ничек яшәп ятасыз дигәч, без бит инде хәзер концерт оешмасы түгел, без театр, без хәзер спектакльләр куябыз диде. Шулайрак, шуларга. Ләкин миңа калса төрле формулалар эзләргә кирәк. Бүгенге көндә тамашачыны шаккатырга бик авыр. Бездә шундый менә шәп потенциал дип әйтер идем. Аны кулланмаска миңа калса ул дөрес түгел. Чыннан да шулай, аннан бит инде хәзерге сәнгать ул үзе синтезга омтыла, ничектер менә синкрет сәнгать. Шоу вакытлары, мин шулай дип әйтер идем. Һәм һәрвакыт төрле тамашалар шоу таләп итәләр. Һәм әлбәттә Морау батырны куярга да алынгансыз икән, бу сайрыша тансык, чөнки аны көтеп алалар бит инде, халык бик яраткан иде. Инде менә уйда берничә ел тора иде, чөнки без бит инде үзебезнең милли филармония дип ничектер тәкъдим итәбез, чөнки бездә татар җырчылары бик күп. Һәм дә татар балаларына бүгенге көндә тәкъдим итү милли репертуар бик күп түгел. Шулай итеп Морау батырга мәрәҗәгать итәргә булдык. Әлбәттә инде Илдар Хәйруллинны дәштек, режиссер буларак. Инде шул менә урман хайваннарында анда бик кызыклы безнең бик атаклы җырчыларыбыз катнаша. Мәсәлән, бүре ролендә Рөстәм Асаев, иң мөһим Кабан ролендә Ләйсән апа Мәхмүтова һәм башкалар. Чыннан да шактый кызык. Әмма балаларга ничек, менә сезнең тәҗрибә бар бит инде ул өлкәдә, балаларга кызык менә шундай әйберләр йөриләрме? Менә беләсезме, без бит инде берничә ел әйтеп китүемчә берничә урыс телендә әкиятләр тәкъдим иттек. Һәм шактый менә үзебезнең яңа бинабызда, шундый Горки район тирәсендә, без үзебезнең тамашачыны таләп итә башладык. Җәлеп итә башладык. Һәм мәктәпләр, класслар белән җырилар, алар белән инде эшлибез. Бу көндә Аллага шөкер, менә ниндидер бәлкем спектакльләр бездә матур чыккандыр. Шактый үзебезнең зрителебез тупланды, тамашачыбыз. Милли татар телендә әлбәттә инде бәлкем әзрәк караучы булыр, ләкин без бик зур өметтә, чөнки артистлары шәп. Анда безнең бит балалар студиясе балалары катнаша. Безнең яңа балалар филармониясе барлыкка килде. Татар балаларыбыз татарча җырлый. Менә Гөлназ Гафурова җитәкчелегендәге безнең милли ансамблебез бар. Анда бер 30лап бала җырлый. Гел татар телендә генә. Алар да катнаша. Шундый синтез булганда, шундый матур кызыклы спектакль килеп чыга. Ләкин шулай да сез дигәчтен күз алдына биюләр килә. Менә биюләргә кагылышлы нинди булса чаралар үтәме? Әлбәттә, ансамбль инде ул бит инде безнең йөзек кашыбыз. Ул инде 25 елдан бирле тупланган коллектив. Бүгенге көндә без әле юбилейбызны үткәргән идек, 1 ел элек шунарга яңа программа әзерләгән идек бөтен дөнья биюләре буенча. Хәзерге вакытта менә зур Башкортстан буенча зур гастрольләргә әзерләнеп ятабыз. 12 көнләп төрле шәһәрләрдә йөреп кайтырга өмет. Һәм анда без бөек ифәк юлын тәкъдим итәргә җыенабыз. Биттә күркәм, менә Ләйтән инде башлаган, бу ансамбль сезнең үзегезнең иҗади балагыз кебек. Анда дөнья халыклары биюе дигән программа булыр. Һичшиксез һәм соңгы вакытта сез бит инде татар халкының төрле этник төркемнәренә кагылышлы, сюжетлы биюләрдә шактый күп эшләдегез, әйме? Менә бу мәсьәләдә ничек соң үзегезнең көч керәме, әллә инде ансамбльне ничектер читтә калдырасызмы? Юк, берничә талай булырга мөмкин түгел, чөнки дөрес әйттегез, ансамбль бала кебек түгел, ул минем балам. Үз балаңа ничек инде мөнәсәбәтең булырга тиеш. Һәрвакыт көн сайын мин репетициягә кирип чыгам, әлбәттә, көн сайын уйлыйм яңа биюләр эзләнәм, программалар, чөнки ансамбль
яшәргә тиеш. Менә бүгенге көндә Испания фламенко буенча мастер-класслар оештырдым. Әле тагын менә әле үткән атнада мин хәзер бер нидән Кавказ иленнән яңа барабаннар, яңа кылычлар заказ биреп ятам, яңа биюләргә өстәргә. Чөнки ул һәр вакыт бер туктаусыз процесс ул. Аны эзләнеп, карап, яңа менә Росконцерт буенча әзерләнгән зур гастрольләр дигән программага кирдек. Ансамбль өстендә һәр вакыт эшләп торсаң гына ул кайнаячак. Ә инде сюжетка килгәндә, беләсезме, менә һәр вакыт сорыйлар, нигә синең шундый программаларың менә эчтәлекле шигырь белән, җырлар белән катнаштырган. Бәлки минем элекке театр тәҗрибәсе һәм мәхәббәтем монда уйныйдыр. Чөнки мин һәр вакыт һәрбер спектакльдә биюдә эчтәлеген күрәм иң беренче. Аннары гына тирә-якларыма турая. Онда бит мәгънә булса, иң беренче мәгънә булырга тиеш, әлбәттә. Әмма сезнеңчә хәзерге вакытта шул балаларга килгәндә, балалар белән дә бик күп эшлисез, балалар төркемнәре дә бик күп. Шунда әйтеп әтәсем килә, съемка вакытларында Чулпан Ринатның үзе килеп, карап, һәрбер баланы төзәтеп, киңәшләрен биреп китә. Менә заманча биюләргә өстенлек бирмиләрме, эстрада биюләренә балалар, менә халык биюләре ничек актуаль? Әлбәттә, без онардан кырыйга китә алмыйбыз. Ләкин син баланы ничек тәрбиялисең, менә ул иде нәрсә ашап, нәрсә күреп, нәрсә тыңлап үсә, шунарга ул Морташ. Әйе, студияның да инде 20 елдан артык исеме бар. Һәм ата-аналар ышанып алып киләләр икән. Менә бала, беләсезме, ул менә заманча биюләрдән бөтенесе сикерә, төрле якта. Ә менә халык биюләрен, бездә бит әле әйтеп китәм, татар биюләре генә түгел, бөтен дөнья халык биюләре. Шуларның эшенә төшенер өчен, нечкәлекләрен аңлар өчен балаларны безгә китерәләр. Анда инде ныгытып, тирләп эшләп. Анда инде өйрәтәрбез, тәрбиялибез, аңлатабыз. Иң кызыгы, беләсезме, менә 15 яшьтә без бит инде туганнашып бетәбез. Алар үз балаларым шикелле. Бездә 12-шәр, 14 ел үсәләр балалар. Менә килеп минем янга күкрәк кагалар. Чулпан Ринатовна, мин бит халык биюләрен яратам икән. Миңа заманча биюләр бөтенләй кирәкми дигән сүзне ишетсәң, менә димәк син дөрес юлда булгансың дип нәтиҗә ясыйсыз. Шулпан, шулай да халыкны сезнең шәхси тормышыгыз, сезнең балаларыгыз кызыксындыра, сезнең ике кызыгыз үсеп килә, алар да иҗат юлын сайлыймы? Менә бу хакта, хөрмәтле тамашачылар, сез экранда күренгән QR кодлар аша кирип социаль челтәрләрдән белә аласыз. Чулпан Ринат кызы Закирова белән саубуллашабыз. Иҗади уңышлар телибез. Исән сау булыгыз. Рәхмәт. Хөрмәтле кунагыбыз белән саубуллашып тапшыруыбызны дәвам иттерәбез.